Аның бездә бер генә китабы Киекле киек иле дип атала. Бер генә китап булуга карамастан, Роза Маслахованың китабы бер вакытта да тузан астында, булкыда торганы юк. Һәр вакытта да укучыларыбыз кулында, һәр вакытта да әйләнештә. Роза Маслахова күңелендәге хис-тойгыларны шигъри юлларга салуны 10-15 ел элек башлый. 39 ел балаларга белем бирүче Тыйнак ханымның бөтен булганы белән иҗатка тартылуын бик азлар гына белә торган була. Хәтта тормыш иптәше дә газета битләрендә автор исеме белән чыккан шигырьләрне күргәч кенә ышана. Бер карасаң, ул шул кадәр мул итеп яза, иҗат итә. Икенче карасаң, тынып кала. Күңел халәтеннән туган шигырьләр, ул үзе шулай булырга тиештер. Мин бүген аны барлык каләмдәшләр исеменнән, үзебезнең укучыларыбыз исеменнән чын күңелдән бүгенге шигырьләр бәйрәме белән кичәсе белән котларга киттек. Очрашуга Роза Маслахованың хезмәттәшләре, дуслары, якыннары, иҗатын үз итүчеләр җыелды. Бүгенге көндә авторның китап итеп туплаган Киекле киек иле дигән шигырьләр җыентыгы бар. Әмма иҗат чишмәсе мул булып ага бирә. Күп кенә әсәрләре бүген җыр булып яши. Татарстан Республикасы атказанган мәдәният хезмәткәре Сәмигулла Рәхмәтуллин көй иҗат иткән җырларны очрашуга килүчеләр бирелеп тыңлады. Безнең Кәкратау китапханәсендә Роза Маслахованың шигырьләр китабы бар. Мин буш вакытларда аның шигырьләрен укырга яратам. Анда табигать, авыл темасы, чишмәләр, аннары авыл кешеләренең берчегән проблемалар күтәрелә бу шигырьләрендә. Ул китапларны ачкач, шигырьләрне укыгач аерылмыйсың. Анда ул дөньяга кирип китәсең. Хыяллар дөньясында йөзгәндәй буласың. Иҗатын сөючеләр Роза Маслахованың әле генә табадан төшкән шигырьләре белән дә танышты. Тәрбияви яктан зур әһәмияткә ия 4 юллыкларны гына укып карасин. Очрашуга килгән мәктәп укучыларына аларның мәгънәсе аңлатылды. Автор исә халкына хезмәт итүне үзенең яшәү мәгънәсе дип саный. Кайчан менә күңелемә шигырь килә, шунда язам инде менә шул. Булай китап чыгарам да дип, ни дип тә мин андый ни белән максат белән язмыйм. Просто күңелемә менә килгән нәрсәне язам. Укучыларым минем шигырьләрне яратучы кешеләр инде район газетасыннан укый алалар минем шигырьләремне. Мин күп менә гел алар белән дә элемтәдә дуслык газетасы белән. Үзе Тыйнак, шигырьләре уйландыра, дөньяга карашы сокландыра торган Роза Маслахованың иҗат чишмәсе саекмасын. Чарада иң күп әйтелгән сүз иде бу. Әдәбият елында иң яхшы теләк дияр идек без.